Но я человек не злой, и у меня книжки тоже добрые. И надеюсь, что Тукаев бы понравились мне. Как говорится, вечная ему память. Я его очень жалею. Он так рано умер. Такой талантливый мальчик был. Столько бы он еще сделал. Я буквально его оплакиваю. Кішкене шиғыр оқиын, ұшы Тукай бөлігіне кандидаттар істеміне келген кітаптан Тоңған ерәкләргә жылы җитми, күңелләрдә назның аз чагы, кәгазь көймәләрдә йөзеп килгән яз турында бүген яз шагыйрь. Топар сыман томырыла алмый, хисләр бүген хәлсез, бәйдәдер, яшен шәлен иңнәренә салган җәй турында яз син, әй шагыйрь. Боз сөңгеләр кебек һәрбер кеше бармак җитсә шатлап сыналыр. Канатлы ат булсаң әгәр бүген кыш турында кешнә син шагыйрь. Җир хакында җырла син халкыңа, ил турында сөйлә борчылып, ил лампасында чебен эзе. Безнең илдә була бер шигырь. Рәхмәт. Менә шушы Пушкинның Тукайның иҗаты birinci mərtəbə Aleksandr Pushkin həm Tokay icadında Qur'an əfənləri həm bugünkü ruhi tərbiyenin bir məsələsi. 194'ten tura. İkincisi onun fen vadi, dünya ulan dini ve medeni etika negizleri. Siz bilirsiniz, ne sebeple bu model, bu metodika takdim edilgeni? Çünkü ideoloji bitti, komünistik, ямаса yok, fakat dini. Мне было очень интересно работать из-за того, что современная хореография именно в моей партии больше присуща. И в то же время она, герой подвержен всевозможным чувствам, которые он испытывает, переживает за свое государство, за ту эпоху, за то, чтобы это государство осталось на долгие годы самым сильным, самым могущественным и сохранилось, досталось будущим поколениям. И очень интересная концовка у спектакля, когда рушится, может быть, государство, но появляются новые герои, молодые дети, которые в будущем возглавят страну и поднимут ее еще на более высокий уровень. Читтен караганда үзегезгә шушы бүлекне лаек дип табасызмы? Андый провокационный сураулар билмәсәгез дип. Кандидатыбыз тәкъдим ителгәч, һәркем лаектыр дип саныйлар, оешмалар тәкъдим итә. Шуңа күрә бу сорауны шикләтәбез. Үзе ләкин Тукай шигырьләре турында сораулар, ансынан ничек карыйсыз? Монда bir cevap var, evet. Özün layık deyip sanıysınmı degen meseleden, sizge bu mikrofon alayım mı? Özün layık deyip sanıysınmı degen evet. Monda mene bizning hozir Yavuzlar birliginde idare 23 köylik idarede bitti 25 halime. O'tirgan ekan hammasi yozuvchi, hammasi bizning ijodni bile. Olar beya beradi, biz tugul. Bir kim o'zigina chiqa olmaydi. Meni Tokay birincisine qo'yig'iz deydi. Qishqirib juriy olmaydi. Ani bir ijod kollektivi